Хакимләргә, ылы сәйетләргә, ислам казыйларына, хөрмәтле хуҗаларга, вәкаләтле кешеләргә, урыннардагы түрәләргә, урам төбәк башлыкларына, сакчыларга, тамгачыларга, барча халыкка. То есть вот видите, сколько титулов перечисляется, да? Амиры, хакимы, саиды, казые, вакалятли кшляр, полномочные люди, да, так скажем, тамгачи, руководители, ну сейчас мы русский перевод с вами перейдем, то есть титулатура, что очень важно, в этом ярлыке передается титулатура, мы понимаем, какие титулы существовали в то время в Казанском ханстве. Конечно, есть небольшие сомнения, и Ильяс Альфредович в своем труде об этом упоминает, существовали действительно все эти титулы на тот момент. Они существовали, так скажем, в развитом Золотоордынском государстве, но продолжали ли они существовать в начале XVI века, и не является ли это некой такой архаичной традицией передачи всех титулов, которые были раньше в ярлыках, ну, это вот такой вопрос. Но часть из них, безусловно, титулы продолжали существовать. Барша халыкка, барлык Казан өлкәләренә һәм бәла афәтләрдән саклана торган барлык мәмләкәтләргә бу нишан җиткәч, минем сүзем шу. Бу Мөхәммәд углы Шәйх Әхмәд, Дәхи Шәйх Әхмәднең углы Абдәл, Дәхи Сәйид Әхмәд, энесе Мөхәммәднең углы Муса, Сәйид углы Якуб, энесе Булас. Вот бірден-бір единственное имя не такое, не совсем, не арабского, не мусульманского происхождения. Ильяс Альфредович считает, что это не Булас, а Буляк, и это ошибка, может быть, тот, кто писал этот ярлык, Буляк, возможно, Буляк. Энесе Буляк, Дахи энесе Нур Сәйид, шушы җиде кеше безгә килеп башырдылар. 7 человек пришли и чолом били. Без Дахи Буляк итеп, бу саналган кешеләрне Тәңре Тәгалә ризалыгы һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең шәфкате өчен тархан кылдык. Моннан соң югарыда күрсәтелгән бу кешеләрдә юлларында һәм эзләрендә, то есть перечисляется, в каких ситуациях оказываются эти люди, да? Юлларында һәм эзләрендә, сәфәрләрендә һәм өйләрендә торган вакытларында кешеләренә һәм авылларына, икләренә һәм хайваннарына берәү һәм һич берәүләр дә явызлык белән кагылмасыннар, кул сузмасыннар. Ясак, вот сейчас важно, перечисляются налоговые льготы, перечисляются те налоги, которые функционировали, исходя из этого ярлыка в Казанском ханстве, и от этих налогов были освобождены вот эти, соответственно, вот это семейство, эти 7 человек. Ясак, калан, мөсәммә салымы салмасыннар. Кулуга, култка, баш вә хәреш харашат ителмәсеннәр. Култка это тоже один из налогов. Хареш, известный налог того времени, харашат ителмәсеннәр. Мал һәм милекләренә, кыйы су һәм җирләренә кул озайтмасыннар. Илләренә эшләп илче кунак куйдырмасыннар, бүләк чыгымы, җир түләме, морҗа салымы алмасыннар. Эшемлек, терлек азыгы түләмәсеннәр, буш вакытларында тыныч торып, кичен, иртән эш хәрәкәтләрендә безгә һәм безнең нәселебезгә дога һәм алкыш кылсыннар. Һичбер төрле көчләү, кысынкылык, мәшәкать һәм борчу китермәсеннәр. Бер шулай дия торып та, ярлыкны тыңламыйча, көчләү, кысынкылык, мәшәкать һәм ранҗу итергән кешеләрнең үзләренә яхшы булмас дип, ал нишанлы ярлык бирелде. Ал нишанлы ярлык, нишан, вот, да, такой, вот этот нишан. Тарих 929-да Мүбәрәк Сәфәр айының 13-нче көне иде, Сәфәр айы. 929